йөри генә калыр. Курка башладым инде. Белсәләр, болай йөрүебезне, бәргәләп тә чыгарырлар. Ярар, егетләр, ничәсе дә безнеңчә булыр. Әгәр дә Сабит үзенең сүзендә торса, рульләрне дә бүлеп торырга булмый. Хәзер нәрсә әле? Хәерле кич диярбез дә, качарбыз да китәбез. Әгәр дә сизсәләр, әллә ни чәчтәбез. Тик тавышыгызны белдерә күрмәгез. Никах укылгач, китеп маташмас инде. Менә көтмәгәндә дә кызык вакыйга. Мин дә тордым бит тәки, ә? Тормас инде, Мәрхүбә курып бара бит. Ул белде атасының Сабитны яратканын һәм үзенә юлны тазартмакчы була. Ярар, кайгырмагыз әле. Тиздән Хайрулла кияүләр әле. Нигә чыкмыйлар икән? Без кәкре терәтеп калган булсак. Җиткән җиткәч, тигрәнерлек урын калмады инде. Ул тигез зәхмәтнең ире инде ул ха. Ярар, егетләр, кайгырмагыз. Ой, керәләр, качыгыз. Гыйльметдинге дә туры килмәде әле. Яшьләр вазифасы үземә үтәргә туры килде. Гаеп итмә инде. Хәзер кызны китерерләр. Ходай мәхәббәт биреп күркәм терлек насыйп итсен инде.